Хәйрле кич, эфирдә яңалыклар, студияда мин Римма Абзалова бүгенге чыгарылышта. Быел Мөслимне 100 меңнән артык чәчәк бизәячәк. Районның теплица хуҗалыгыннан безнең репортаж. Яз килүен кортлар да сизә. Умартачылар Яңавылсыга семинарга җыелды. Рябинушка юбилеен бәйрәм итте. Михайловка авылының рус фольклор ансамбле төзелүгә 35 ел. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Язгы ташуга әзерлек көн кадагындагы мәсьәләләрнең берсе. Көннәр җылыту сәбәпле карның интенсив төстә эреүе күзәтелә. Белгечләр язгы ташуның көчле булу ихтималы турында кисәтә. Язгы ташуны хәвеф-хәтәрсез үткәрү һәрберебезгә дә бәйле. Быелгы карлыгыштан соң корсулары җыелып, зур мәшәкать тудырды. Күп фатирлы йорт ишегалларында корсулары даими суыртылып тора. Районның МОЗ оешмасы төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе Мөслим авыл җирлеге белән килешү төзеде. Бердәм диспетчерлык хезмәтенә кергән хәбәрләр нигезендә әлеге оешмаларның техникасы авария хәлендәге урыннарга чыга. Бен гранда суга батмады, гана теге батты. Алар өчен атып бермәм мин. Безнеке бер нинди су затып алмады. Шундый яхшы булды. Әле бүген гел җорап куйганнар. Кичәгенә гәдерәк барай, бу кичәге су кая китте мегәндә утырарым. Төнне су тишеген таба дигәннәре тапкан. Махсус бригада корсуларын экскаватор, вакуумник, мотопомпа кебек техника ярдәмендә җиңә. Суыртылган сыйыклык су юлларына чыгарыла. Көннәр җылыта башлагач корсуларда күзгә күренеп кими башлады. Ишегаллары ялтырап торган асфальт булганнар язгы кояш нурларында иркәләнеп кенә утыра. Быелгы яз ничек килсә дә, безнең урамнарга су төшмәде, юллар әйбәт. Ботинкадан йөреп торабыз, Аллага шөкер. Бөтен җирдә коры, прогулкада йөрибез. Су баскан җирләргә суыртып торалар, машиналар йөреп тора, тракторлар йөреп тора. Бер кешенең дә аптырап торганын күргәнем юк. Безнең урамнарда чип-чиста, Аллага шөкер. Шәхси йортта яшәүчеләр тору башлап ситәтләр. Алда көннәрдә яңгыр яуды, кар итте, хәзер bir gün içinde bir sudan kaçtı. Sularını kaçaytıp durarlar, sayın kırarlar. Яз җитү шатлыгын елда су басу куркынычы бозмасын иде. Күп фатирлы йортларда гомер итүчеләрнең киләсе язда да парковкага җыелган су белән көрәшәсләре килми. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Яшелләндерү һәм төзекләндерү үзәгендә язга әзерлек берничә ай алдан башлана. Үзәкнең теплица хуҗалыгында кыш уртасында ук чәчү башланды. Бүген үсентеләргә пикировка ясала. Үзәк хезмәткәрләре Мөслим урамнарын быел да чәчәкләр белән бизәячәк. Теплица участогы кызлары пикировка белән мәшгуль. Кызлары һәр үсентене аерым кассетларга саклык белән күчереп утырта. Пикировка үсентеләрне төрле чирләрдән дә саклый. Шу бүләннәренә каршы көрәш чарасы да булып тора. Быел алдагы елга караганда ике төрле чәчәкне керттек. Менә гамфрена безнең һәм вербена банарская, аларның урыннары билгеле инде. Шулай ук безнең шарлар бар әле урамда, аларга менә быелның саны күбәйде. Утыртасы чәчәкләр безнең аларга петуния һәм цинерарий утыртырга җыенабыз. Быел кызлар 100 меңнән артык чәчәк үстерергә планлаштыра. Аның 80% чәчелгән инде. Чәчәкләр елдагыча Мөслимнең үзәк урамнарын, кояшлык ял паркын, скверларны бизәячәк. Чәчәкләрне яратмаган хатын-кыз юктыр инде ул. Теплицада эшләребез башланды. Битәрәвәт итәбез чәчәкләрне һәр елдагыча. Әйбәт үсеп киттеләр, Аллага шөкер. Сөенәбез, эшебезне яратып эшлибез. Теплицада хезмәт куючы кызлар чәчәкләрне яратып тәрбияли. Теплицадагы мишләр утын белән җылытыла. Бу эшне егетләр үзләре башкара, утынын да үзләре әзерли. Быел да Мөслимебез урамнарын чәчәкләр бизәр дип ышанабыз, ышанып калабыз. Алла бирсә, менә атканнарын күрәчәкбез. Шуңа уртак көч белән эшләнгән хезмәтебез монда бөтенесендә ягучыларыбызны кыда керде. Кызларыбызның бөтен хезмәтләре кергән. Урамда безнең кызларыбыз эшли, тәрбияли сезон дәвамында. Шуңа бөтен кешенең хезмәте кергән. Мөслим урамнарында урын алачак 160 дәнә гөл шүлмәгендә ампелле, асылынып үсә торган чәчәкләр утыртылачак. Шүлмәкләр исә баннерлар астына һәм урам баганаларына беркетеләчәк. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Узган атнада район умартачылары семинарга җыелды. Семинарда авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе белгечләре, хуҗалык җитәкчеләре, умартачылар катнашты. Семинар гадәттәгечә Яңавылсы авылында Роза һәм Геннадий Кондратьевларның умарталыгында оештырылды. Умартачылар өчен семинар тәҗрибә уртаклашу мәйданы да булып тора. Җирлегебездә умартачылык белән шөгыльләнүчеләр саны елдан-ел арта. Районда 354 умартачы исәпләнә. Алар барлыгы 5500 баш умарта тота.
семинарның күн тәртибе тышта кышлау, аның ярты умарталыгы умарталар тышта кышлады. Bütün умартачыларга да уңышлы еллар телибез, сезонны ачып җибәрдек. Около 60 лет проработал, и что еще работаю. В колхозе, сейчас частная. Работа нравится, привычка. Уже сейчас, как весна, тянет уже все. Август Müslüm агрофирмасы жетекчесе Озат Нәҗметдинов рапс басуларын агу химикатлар белән эшкәртү мәсьәләсенә тукталды. Быел рапс биләячәк иң зур мәйдан Август Müslüm агрофирмасына туры килә. Препараты у нас сертифицированные, андый яңа кергәннәйләре юк. Төнлә эшләячәкбез. Бер-беребезне аңлап эшләсәк, без урожайлы, сез баллы булырсыз дип шул ышанычта калам. Умартачылык белән инде мин әтидән калган һөнәр дип әйтеп була, шуннан бирле шөгыльләнәм дип әйтеп. Ләнәм инде. Яратып шөгыльләнәм, конечно. Менә әле ел гына тагы бер 30лап умарта ясадым. Кортларга исәнлек саулык инде, әйбәтләп чыксыннар менә. Баллар әйбәт булсын. Үзенчәлекле технологияларга өстенлек бирүче Геннадий Кондратьев тормыш иптәше Роза белән 20 елдан артык умартачылык белән шөгыльләнә. Бүген аларның 60 баштан артык умартасы бар. Кондратьевлар быел беренче тапкыр 20 баш умартаны тышта кышлаткан. Килеп утырган харым җил инде, бу ихатада инде. Алай кышлауны бит кышалар быел. Картлар ишле чыкты баздан. Ашарларына да бар җирдә була инде. Бер кадаш аттып чыктым инде мин. Тагын мына карыйсы була инде карлар регеш. Монда бит җиткән инде, таңкыш килде яңадан бурандап. Birinchi klassni bitirgach әткәй yoqadan oldi da endi olib kirdi Umarta baqchasına. Shundan beri chiqib bo'lmaydi. Hozir endi o'zi qartayib bitdik. Бүтән эшләй белмибез. Умартачылык төшемле шөгыль, шул ук вакытта ул тырышлык һәм бал кортлары кебек тынгысыз булуын таләп итә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Müslüm телевидениесе. 8 яшьтән 17 яшькә кадәрге балаларга яңа төр пособиялар биреләчәк. Гаризалар 1 майдан кабул ителә башлый. Пособия алу өчен гаиләнең аз киремле булуы кирәк. Түләү гаиләдә уртача җан башына кирем яшәү минимумыннан кимрәк булган чиракта билгеләнә. Пособия гаиләдәге кирем күләменә карап яшәү минимумының 50, 75 яки 100% тәшкил итә. Түләүнең база күләме 50%, ил буенча ул уртача 6150 сум. Пособияны 1 апрельдән билгеләячәкләр, ягъни майда гариза биргәннән соң гаилә бер юлы 2 ай, апрель һәм май айлары өчен тиешле сумманы алачак. Пособия алу өчен балага апрельдә 8 яшь тулган булу мөһим. Исегезгә төшерәбез, хәзер 8 яшьтән 17 яшькә кадәрге балаларга түләүне бары тик ялгыз ата-аналар гына рәсмиләштерә ала һәм әлеге пособия күләме региональ яшәү минимумының 50% тәшкил итә. Алга таба. Гаилә архивында гасырлар кайтавазы тарихта без эзлебез. Шул исемдәге республика шәҗәрәләр фестивале бара. Ул гаилә мөнәсәбәтләрен, туганлык җепләрен ныгытуга, нәсел тарихын өйрәнүгә юнәлтелгән. Конкурс гаилә шөгыльләрен барларга һәм үстерергә дә ярдәм итә. Конкурсның муниципаль этабыннан Гөлназ Җәлилова репортажы. Бәйгенең муниципаль этабы быел беренче тапкыр зур залда архив бүлеге белән берлектә оештырылды. Жюри районыбызда яшәүче 3 үрнәк гаиләнең чыгышларын 2 төрле бирим буенча бәяләде. Biz tarixta izlebіз деген конкурста ең яшь гаилә буларак катнашабыз. Һәм инде бу конкурста милли ризыкларны тәкъдим иттек һәм кечкенә генә театралаштырылган күренешне күрсәтәчәкбез. Беренче биремдә гаилә буыннан буынга тапшыручы милли һәм үзенчәлекле ризыклардан әзерләнгән күргәзмәләрен яклады. Икенче өлештә командалар таныш булыгыз, минем гаиләм, минем буын исемле визит карточкасы тәкъдим иттеләр. Презентация, бию, җыр, театралаштырылган күренешләр рәвешендә барды. Без бу конкурска инде иң беренче чиракта оныклар белән балалар белән әзерләнеп килдек. Һәм бу конкурстан әллә ни зур уңышлар өмет итмибез. Минем максатым инде балаларга менә шушы үзебезнең нәселнең тарихын өйрәтү һәм алга таба аны саклауны, аның белән горурлануны төшендереп калдыру. Гаиләләр берничә буынны үз эченә алган, сандык төпләрендә сакланучы ядкәрләр, кызыклы фактлар турында язмача мәгълүматлар белән баетылган шәҗәрәләр әзерләгәннәр. Гаилә командалары үзенчәлекле итеп үз нәсел тарихы белән таныштырды. Һәрберсе үзенең гореф-гадәтләргә тугры, иҗади күнекмәләргә бай булуын күрсәтте. Безнең шәҗәрәбез инде Рәҗәп бабайның ерак-ераклардан килгән тамырлары безгә ялгана. Шул шәҗәрәне якларга дип килдек. Безнең анда 9 буын чагыла.
Инде милли ризыклар да алып килдек үзебезнең нәселебезгә, гаиләбезгә хас булган җәкшәге, казы, тәвикмәге, шушмагы барысы да. Гомуми педагогик стажы 446 елга җыелучы фидакар мөгаллимнәр династиясе вәкиле булган Хәбибуллиннар гаиләсе чыгышына кемнәр генә сокланмагандыр. Җырга моңга бай, милли йолаларны саклап яшәүче сәнгатькәр гаиләсе булган Шакировлар үзенчәлекле биюләре белән истә калды. Яббаровлар гаиләсе фестивальдә иң яшь гаилә буларак катнашты. Алар да буыннар чылбырының ныклыгын тәэмин итеп, традицияләрне түкми-чәчми киләчәк буыннарга тапшырып килүче күркәм гаилә булып тамашачылар күңеленә кирип калды. Без әти белән әнигә рәхмәтле. Безне укытучылар һөнәренә бездә мәхәббәт тәрбияләге алганнар алар. Һәм без барыбыз да шушы һөнәргә үзебезнең теләк белән бер кем дә мәҗбүри итмичә килдек. Барыбыз да бик яратып эшлибез. Һәм бездә инде яшьләр дә бар шушы безнең эшне дәвам итүче оныклар, хәтта оныкшыклар шушы педагогик юнәлешне сайлыйлар. Шәҗәрә фестиваленең муниципаль этап җиңүчесе итеп Мөслимнән Эльвира Хәбибуллина гаиләсе билгеләнде. Досайдан Миләүшә һәм Рәфил Шакировлар 2нче, Мәтрәйдән Фәридә һәм Илмир Яббаровлар гаиләсе 3нче урынга чыкты. 1нче урынга чыккан гаиләгә 10 мең, 2нче һәм 3нче урынга 5 мең сум күләмендә акчалы табулек һәм дипломнар бирелде. Бәйге булгач, фестиваль булгач, монда җиңүчеләре була. Һәм без инде бүгенге шушы фестивалебездә Хәбибуллиннар гаиләсе 1нче урынны яулады. Һәм республика конкурсында безнең зона этаплары була. 5 апрель көнне 20-шәндә без инде шушы Хәбибуллинар гаиләсе белән районыбызның данын күрсәтергә барга әзерләнәчәкбез. Әби бабаларыбызны белү алар рухына дуга кылу өчен дә кирәк. Нәсел шәҗәрәсен төзегәндә туган авыл тарихы турында да кызыклы мәгълүматлар туплана. Буыннар чылбырын өзмичә, һәрберебез үз нәселләребезнең дәвамчысы булса иде. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Дәвам итәбез. Рябинушка рус халык фольклор ансамбле төзелүгә 35 ел тулды. Ансамбль юбилейн район мәдәният йортында зурлап билгеләп үтте. Җырлы биюле юбилейн тантанасында безнең иҗат төркеме дә катнашты. Рябинушка юбилейн район мәдәният йортында билгеләп үтте. Озак еллар нәтиҗәле хезмәте өчен ансамбль район башлыгының мактау грамотасы белән бүләкләнде. Халык мәдәнияте традицияларын саклауда актив эшчәнлекләре өчен ансамбльнең һәр әгъзасы район башлыгының рәхмәт хатын алды. Рябинушка, он уже как вишенка на торте в Муслимово. То есть торт он сам по себе вкусный, но вишенки всегда не хватает. Поэтому какой бы праздник ни был, какое бы мероприятие ни было, вы всегда там участвуете и являетесь вот как раз примером сохранения традиций, сохранения культуры. Рябинушка фольклор ансамбле 1931 елда оеша. Ансамбльне Михайловка совхозының товарлыклы сөтчелек фермасы савымчылары оештыра. Исеме дә Даярчики була. Ансамбльнең элемтә савымчысы Валентина Титков җитәкли. Ул вакытта безнең ансамблебез Даярчика дип аталды. Даярчика сыер савучылардан тора иде. Алар бик матур җырлыйлар иде. Ул вакытта комсомол партия оешмасының беренче ярдәмчесе Теткова Валентина иде. Бик матур җырлый иде. Без аны солист итеп йөрттек. Мәктәптә укыганда ук самодеятельностька катнашадыр. Концертлар куядыр. Шулай итеп бу ансамбльгә да кушылып киттем. Мин башланганнан бирле шушы ансамбльдә җырыйм. Менә хәзер миңа инде 75 яшь тулды. Ул яшьтә булсам да күңелем бик яшь минем. 1986 елда коллективны район мәдәният йортында чыгыш ясарга чакыралар. Кызларны яратып башкара торган Уральская Рябинушка җыры белән ансамбльне Рябинушка дип тәкъдим итәләр. Ул вакытта ансамбльнең җитәкчесе Лилия Хәлилова була. Ансамбльгә күбрәк рус халкының үзенең борынгы җырларын, борынгы гореф-гадәтләрен белә торган апаларны тарта идем. Иң беренче Ларчу Мария, аннан китеп Сабина Маруся, алар үзләренең балаларына, оныкларына бу җырларны бүләк иткәннәр иде. Ветераннар совет рәисе буларак мине куандырган нәрсә ки, анда нигездә пенсионерлар, ветераннар. Бүгенге чыгышларында киләчәктә аларга уңышлар телим. Һәм киләчәктә бергә хезмәттәшлек телим. Сегодня мы приехали в село Муслимово для того, чтобы поздравить юбиляров, именно ансамбль Рябинушку с ее 35-летием.
мы хотим им пожелать крепкого здоровья, благополучия, творческих успехов и всего самого наилучшего. Наш ансамбль «Черемушки» уже в следующем году будет тоже праздновать свое 10-летие. Поэтому мы вас приглашаем. Лилия Халилова ансамбльга рус халкының борынгы җырларын, гадәт-гадәтләрен белүче өлкәннәрне тарта. Җырларда туган җиргә мәхәббәт чагыла. 2002 елдан Рябинушка рус халык фольклор ансамбле дип йөртелә башлый. Ансамбльне бүген Михайловка мәдәният йорты директоры Фиалка Хафизова җитәкли. Ну, в этом году ровно 15 лет, как я работаю в Михайловском СДК. Очень помогают. Мне очень нравится работать с ними, очень дружные. Конечно, 35 это лет очень много для одного фольклорного ансамбля. Нравится то, что есть носитель русской песни, это самое главное. Мы учимся с ее старинных песен. С ее появлением ансамбль приобрел новые краски. Выступление Рябинушки стало ярче, оживленнее, заметнее. Отрадно и то, что наши участники, влюбленные в русскую песню, передают свой опыт и свой опыт молодому поколению, спутнику коллектива, детскому фольклорному ансамблю «Калинка». 35 ел аз вакыт түгел Рябинушканың киләчәктә дә максатына тугры калып иҗат итүен телибез. Римма Авзалова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Өлкән буын активлыгы белән сокландыра, өлкәннәр арасында күңел матурлыгын башкалар белән бүлешүче оста куллы кешеләр күп. Шуларның берсе белән таныштырабыз. Симәктә яшәүче Илһам Садыков агач эшен ярата. Агачтан көн күреш кирәк яракларында җиһазлар да ясый ул. Бу осталык аңа әтисеннән күчкән. Оста куллы райондашыбыз турында алдагы сюжетта. Илһам Садыков Симәгә авылы егете, тәҗрибәле укытучы, болта остасы да булып чыкты. Агачтан эшләнгән әйберләрнең соны исәбе юк. Садыковларның йортындагы һәр әйбергә хуҗа кулы тигән. Мебель белән шөгыльләнү дигән әйбер башка да кермәгән иде ул вакытта инде. Но менә хәзер ул мебель мәсьәләсенә килгәндә интернет бар бит инде, кызыксынган кешегә информация алу өчен бик күп мөмкинлек бар. Һәм тырышкан кеше материалын да таба, ипләп кенә инструментын да сатып ала инде. Илһамның әтисе дә укытучы була. Балаларга хезмәт, черчение, рәсем фәннәрен укыткан укытучының абруе зурдан була. Тормыш иптәше Олия яңа Карамал авылы кызы. Кул эшләре Илһамга күңел җылысы бирә бит инде. Бик яратып эшләрен. Эштән укытылган кайта да шул эшләргә ябыша инде. Аннары мин дә куанам инде, аның шундый ние булуы күңел тынычлыгын бирә бит инде. Илһам абыйның агач эшләре белән мавыгуы балачак елларына бар тоташа. Без килгәндә Илһам абый имәннән аш су бүлмәсе өчен төрле такталар ясау белән мәшгуль иде. Кызына дип ясалган кием шкафын да лаклап, ялтыратып куярга өлгергән райондашыбыз. Бәләкәй чактан ук үземне хәтерли башлаганнан бирле шөгыльләнә башладык инде. Теге уенчыклар ясаудан, сыерчык ясаулардан, аннан соң куян кроликлар асрый башлагачтан инде оя ясау кирәк иде бит инде. Аннан соң инде умартачылык белән шөгыльләнә башлагач, умарта рамнары ясау белән шөгыльләндек. Умарта корпуслары ясадык инде. Садыковларның йортында бик матур бер фотосурәт тә күзгә ташлана. Аэрография сулы белән ясалган матур кыз сурәтен Илһам абый краска пульт белән ясаган. Бүгенге көндә Илһам Садыков Морей бүләр мәктәбендә биология, Тот бүләр мәктәбендә химия һәм биология фәннәрен укыта. Лилия Шәймиева, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Районыбызда тәрбиягә бала алучылар күп. Шит балага ярату бүләк итү өчен олы йөрәкле, мәрхәмәтле һәм саф күңелле булу кирәк. Мәтрә авылында гомер итүче Светлана һәм Айдар Шыгаеповлар гаиләсе шундыйлардан. 4 ятимгә әтияне наз биргән Шыгаеповлар гаиләсе турында алдагы сюжетта. Светлана апа Әгәрҗе районы кызы. Иптәш кызы белән Яңа Усы авылына кунакка кайткач, булачак тормыш иптәше Айдар белән таныша ул. Без 2008 елдан бирле гаиләгә тәрбиягә балалар алып яшибез инде. Мин инде бик кичкенәдән үзем ятим үстем. Шуңа күрә ятим балаларны күргәчтен күзләремә яшьләр тула. Аларны инде минем әти-әниле гаиләле итәсем килде. Шуңа күрә аларга уйладык. Тәрбиягә бала алырга теләге булуын әйткәч, тормыш иптәше каршы килми. 2008 елны Шыгаеповлар Бөгелмә балалар приютыннан бер туган Алена һәм Альберт Емельяновларны алып кайта. Бу вакытта Светлана белән Айдарның үз кызлары Айгөл белән Алиягә 13 һәм 8 яшь була. Балаларны гомумән бик яратам мин. Без инде аларны минеке синекенә бүлмәдек.
барсына да тигез карашта булдык. Аларның барсын да яратып тәрбияләдек. Һәм инде бер вакытта да үкенгәнебез булмады. Берничә елдан гаиләгә бер туган Настя белән София Горюновалар кайта. София яңа гаиләгә килгәндә аңа ни бары бер генә яшь була. Бүген кызга 11 яшь. Укуда да сынатмый. Үз эшчән сәнгатьтә дә катнаша. Бии, җырлый, алмаз мозаикасы белән картиналар чигә. Мин 5-нче класста укыйм. Әти, әнине яратам. Алар мине күп нәрсә өйрәттеләр. Мин алар әни кебек укытучы булып эшлисе килә үзгәч. Шыгайповларның йөрәгендәге җылылык галәмне дә җылыта алыр иде. Чисталык һәм пөхтәлек беркелгән йортта бәхет һәм якты хыяллар яши. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Сабир Мөтбаев исемендәге Минзәлә Татар дәүләт драма театры 4 апрель көнне Мөслимдә гастрольдә булды. Бу көнне тамашачыларга 2 спектакль тәкъдим ителде. Көндез театр балаларга спектакль күрсәтте, кич мәдәният йортына өлкәннәр җыелды. Тормышның рәхәтен күреп, үзегез теләгән чәй яшәгез. Алай яшәү кызыграк. Минзәлә Татар дәүләт драма театры мөслимләргә 2 спектакль тәкъдим итте. Көндез мәктәп укучыларына заман өчен актуаль булган гаджетлар темасын күтәргән моңсу хикәя Ильяс Закировның ирек һәм читлек әсәре күрсәтелде. Кичке якта өлкән тамашачыга Флорид Бүләковның Сөясеңме, сөймисеңме исемле 2 пәрдәлек трагикомедиясе тәкъдим ителде. Мөслим тамашачысы әле чиста татар ягы булганга бик итәгатьле менә. Оның балалары да тәртипле, яратып карыйлар. Шуңа күрә бик яратып киләбез. Әйтә инде тамашачы күбрәк концертлар ярата, спектакльне бик яратмый диләр, яратмый түгел. Татар халкы спектакльне ярата. Ләкин аларга я көлеп утырга булсын, я елап утырга булсын. Төп рольләрдәге өлкән буын артистлары белән бер рәттән яшь артистларның уйнауларында сокланып кабул итте. Алкышларга күмде тамашачыларыбыз. Бу әсәр миңа калса бүтән аудитория өчен дә туры килә. Бар бит әсәрләр авыр, әзерләнгән тамашачы өчен, бар гадирәк спектакльләр аңларга җайлырак. Бу гади дә һәм шул ук вакытта катлаулы да, бик озын да түгел, тормышчан. Шул ук вакытта аның әсәре сюжеты бик гади булса да, әсәре яңаша куелган, яңа алымнар белән. Мин үзем мөслим егете булгач, мөслимгә кайтып уйнау икенче әйбер. Беренчедән ул күңелдән инде дәрт уята. Үземнең белгән кешеләр дип чыгасың, барысын да биреп, җан атып уйныйсың. Үзе бик күңелле бер хис. Башка җирдә андай бер тойган булгый. Өлкән һәм урта буын телевизордан да, сәхнәдән дә татар спектакльләреннән үрнәк һәм гыйбрәт алып үскән буын ул. Авылларда меңәрләгән сәнгатькә сусаган халык яши. Шул сусауны басар өчен халкыбызга армый-талмый хезмәт иткән Минзәлә театры коллективына зур уңышлар телибез. Гөлназ Җәлилова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Мөслимләр спорт ярата, чөнки спорт сәламәтлек нигезе. Сәламәтлек 5 еллыгы муниципаль проекты да шул максаттан төзелде. Әлеге проект кысаларында 1 апрельдә спорт квестына старт бирелде. Проект халыкны сәламәт яшәү рәвешенә тарту һәм райондашларыбызның сәламәтлек дәрәҗәсен күтәрүгә юнәлтелә. Сәламәтлек 5 еллыгы муниципаль проекты җирлегебез халкының сәламәт булуын күздә тотып эшләнде. Балаларны, яшүсмерләрне һәм өлкәннәрне бердәй кулачлап, төрле буын вәкилләрен спорт дөньясына тарту, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау күздә тотыла. 1 апрель булса да, без аларны алдарлар дип уйлаган идек, но алар безнең бүгенге көндә иң беренче старт бирделәр бу юнәлештә. Башка оешмаларны да чакырып калабыз. 5 еллыкка беренче ярдәм булып район хастаханәсе коллективы старт бирде. Яшьлек спорт сәламәтләндерү комплексы тренерлары акциядә катнашучыларны алдан килешенгән маршрут буенча паркларда көтеп торып, төрле биремнәр бирде, зарядка ясатты. Мөслим үзәк шифаханәсе һәр вакыт шушындый чараларда бик актив катнаша. Смотр конкурслары дисезме, спорт буенча спартакиадларда һәр вакыт беренче урыннарда барырга тырышабыз. Менә бу чарага да иң беренче булып кушылдык. Спортны поддерживать итәргә тырышабыз. Спартакиадларда катнашабыз. Менә быел без 3нче урында калдык. Кызлар командасы белән 1нче урын алдык. 6 апрель көнне иртәнге сәгатьләрдә Мизгел яшьләр үзәге янында тормышка 10 000 адым акциясе старт алды. Акция ветераннар советы, пенсия фонды һәм пенсионерлар союзы белән берлектә оештырылды. Быел инде менә
шушы программа кысаларында өлкәннәребезгә скандинав йөреше буенча таяклар бүләк иткән идек. Бүген менә шушы таяклар белән махсус өлкәннәребез килде. Һәм бу акцияны яңадан да бик ай сайын иттереп, матур иттереп үткәрәбез дигән теләктә калабыз. Җәяү йөрү организмына бик файдалы дип уйлыйм. Шуңа күрә безне пенсионерларны хөрмәт итеп, шушылай иттереп, шушындай җәяү йөрүне организовать иткән кешеләргә бик зур рәхмәтлемен. Җәяү йөрү файдалы икәнен инде күптән билгеле. Ул без генә уйлап тапкан әйбер түгел. Ә безнең возрастта бигрәк. Без бит хәзер инде күпчелек телевизор каршысында, телефонда утырырга өйрәнеп киттек. Бу пандемиядә бик яхшы иттереп утыртып куйды безне урындыкларга. Ә менә хәзер шушындай мероприятие булуына мин бик нык сөендем. Сәламәт яшәү эше алып барабыз инде, кыш көне чаңгыда шуабыз. Булган чараларда актив катнашырга тырышабыз, берсен дә калдырмаска тырышабыз. Өлкәннәр Пушкин урамы буйлап Кояшлык ял паркына, аннан районның Портлар йортына юл тотты. Скандинавия йөрүе белән инде хәтсез еллардан элек йөри башладык. Әмма ләкин бик системалы йөри алам дип хәзерге вакытта әйтәм, но файдалы. Аллага шөкер, аякларыбыз йөргәндә, күзләр бер күргәндә, йөргән насыйп булсын әле. Бик күңелле итеп йөреп кайттык менә Аллага шөкер. Бу бит үзе рәхәт әйбер. Саф һава сулап, бөтен җиреңә хәрәкәт. Әйбәт шул. Ормисында деген шикелле тизгене ондай мындай авыр эшкә бирешмисең дә. Миңа 90 яшь булса да әйбәт яшим әле. Балышка җыеп барам, җыеп кайтам, машинага утырмайм да мин. Миңа нигә куркып килмәсен, нигә утырмасаң, утырмайм мин. Мин картаятында үскән кем. Мин җыеп йөрергә яратам. Сәламәт яшәү рәвеше алып баруга өндәүче акция гомер озынлыгын арттыру, өлкән буынның сәламәтлеген ныгыту максатын күздә тота. Тормышка 10 000 адым акциясе алга таба да дәвам итәчәк. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Абзалова сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.